Биектауның 4-нче мәктәбендә төшке аш вакытын депутатлар күзәтә. Меню белән танышалар, балалардан тәмлеме дип кызыксыналар. Ашхана иртәнге 9-дан алып кичке 4-кә кадәр бер дә бушап тормый. 900 балага 4 пешерүче. Штат буенча 7 тиеш. Тик монда эшкә килүче юк диләр. Ставка повара 10 800 инде. Зарплата кичкенә иде безнең күп түгел. Рабочий день аннары безне хәзер 2 смены сделали, 2 смены эшлибез. Шуңа күрә 6-дан 5-кә хәтле эшләргә туры килә. Мәктәптә эшләүче ашлы усталарының эш хакы мәсьәләсе парламент президиумы утырышында да күтәрелде. Основная проблема очень низкая заработная плата. Депутатлар мәгълүматы буенча авыл мәктәпләрендә аш-су усталары 12-13 мең ала, ә шәһәрләрдә уртача хезмәт хакы 18-20 мең тирәсе. Эшләренә караганда бу кечкенә хезмәт хакы. Шуңа алар эштән китә, яшьләрне җәлеп итеп булмый. Казанда хәл бераз яхшырган. Башкала мәктәпләре бөтенләй пешерүчеләрсез калмасын өчен аларга өстәп түли башлаганнар. Шуңа хәзер 18 меңгә җиткән, ә авыл районнарда яшәү минимумы тирәсе генә. Во-первых, уже этим рассмотрением на президиуме мы серьезно подняли внимание к этой проблеме, к этому вопросу. В районах и городах выезжали депутаты, представители министерства, ведомств, в школах побывали. Мне кажется, что в каждом муниципальном совете этот вопрос одной из повестки дня можно поставить и рассмотреть эти вопросы. Шәһәрдә балалар ел сайын артып тора. Мәктәп ашханәләре кечкенә. Казанның 25 белем йортында бу проблема аеруча актуаль. Авыл, район ашханәләренә җиһаз, савыт саба, өстәл урындыклар барысы да кирәк. Моны хәл итү өчен депутатлар махсус программа булдырырга кирәк ди. Үз тәкъдимнәрен язып, алар карар кабул итте. Документны хөкүмәткә һәм президентка җибәрәчәкләр. Ашкырга кирәкми, ләкин соңга калып булмый. Нигә дигәндә 23 елга хәтле указ нигезендә бу мәсьәләне узакка сузырга кирәкми дигән фикердә булдык. Аллергияле балаларга махсус меню кабул итү, күп балалы аз керемлеләргә муниципаль субсидия күләмен республика буенча бер төрле итү бурычы да тора. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.